Üçüncü mayda şişken kırlalar meşhurlar, suslar düşündü arpalar kadar. Камагр хуҗалыгының 125 гектарлык арпа кырындагы ярыкларына кичә яуган яңгыр гына да томалый алмаган. Кырылык диләр, уңыш алуга бөтен өмет ашлама кертеп кенә. Biz 40-45 şeklinde bizim kendi planlaştırılan indi şamlar indi. Ben şu 12 şekler, 10 şekler rajay alırga bulayın yılında. Бөтен район күләмендә шуңа охшаш хәл. 76 мең гектар чәчү мәйданының 30% инде 2 ай бөтенләй яңгыр күрмәгән. Узган елгы урожайны алып булмый точно 100% инде ул. Шуның ярд 50%-ны алсак бик әйбәт булыр. 20 гектар көтәбез инде, центр гектар. Татарстанның гадәттән тыш хәлләрне кисәтү комиссиясе утырышы да бүген нәкъ менә кырылык темасына багышланган иде. Июньдә һава торышы аномаль булды дип белгечләр. Осадков выпало. Соңгы атна эчендә явым-төшемнәр 12-дән алып 46 мм-га кадәр булды. Тәтеш һәм Актанышта нибары 7 мм-га кадәр, Арчада 61, әмма алар урыны белән генә. Әйтик, бүген Чүпрәледә төнлә 36 мм яуган, әмма бу хәлне үзгәртми, чөнки явым-төшем бөтен районда түгел, аз мәйданда гына төшә. Идел буе федераль округында вазгыять бигрәк тә Башкортстанда катлаулы. Шулай ук Самара, Ульяновск һәм Оренбург өлкәләрендә дә яңгыр аз яуган. Татарстанда бүген җирнең сөрелгән катламында дым 10 мм-дан да азрак. Бу куркыныч күрсәткеч дип белгечләр. Кырылык һәм аномаль кызу һава торышы Татарстанның 38 районында теркәлгән, шуңа күрә әлеге җирлекләрдә район дәрәҗәсендәге гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Димәк, андагы хуҗалыклар именият акчасына өмет итә ала дигән сүз. Хуҗалыклар алдында хәзер терлек азыгы әзерләү бурычы тора. Планлаштырылган 32 мең тонна печәннең яртысыннан артыгы сенажның 3тән 1 тупланган. Президент кушуы буенча республика буйлап азык балансы исәпләнгән. Быел 20 район үз терлекләрен җитәрлек күләмдә азык белән тәэмин итә ала. Шул ук вакытта Кызыл зонадагы хуҗалыкларда хәл кискен. Шәхси хуҗалыклардагы печән, салам белән тәэмин итү дәрәҗәсе 90%-ка җитә. Кайбер зур агрохуҗалыклар халыкка ярдәм итү максатыннан азыкны чит төбәкләрдә, Мариэлдә, Киров өлкәсендә әзерли башлады. Рөстәм Миңнеханов та азык әзерләүгә аерым игътибар бирергә кушты. По личным подворью выдали, там ряд районов как бы обеспечен, а вот там, где обеспеченности нет. Оперативный штаб в ежедневном режиме должен работать в части кормов и для общественного сектора и для личного подворья. Татарстанда бүген 450 мең гектар мәйданда үзәннәр бар. Аларны тикшереп, анда азык әзерли башларга күрсәтмә бирелде. 25 июльгә кадәр сыер тотучы шәхси хуҗалыкларга субсидия бирү буенча гаризалар кабул ителә. Бу терлеккә азык әзерләргә дә баш санын киметмәскә дә ярдәм итәр иде дип белгечләр. Балык Бистәс районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.